Аучыларның бу эшенә көйгән, янган. Сарыкның үчен алмый калмамын, дип, сарыкны ашаучы кеше син түгелме? Әйтеп кал, монда килеп әйтер, ди. Куян мескен куркуыннан калтырады. Ашаучы шул, дип бакырды. Марина. Мин тирбәтәм шунда. Тирбәт, әнкәй, минем бишегемне, Очындыр бер тагын һавага. Мәдрәсәгә китереп, тырышып сабак укыгач, Галим булып җитәр бу, тырышып сабак укыгач, Галим булып җитәр бу. Театр яктылыкка, Нурга илтә, дәрес ул, бөек ул, гали зат ул. Айсылу. Мы живем и учимся в Татарстане, и для Татарстана, и вообще всей России самый важный, один из самых важных э, поэтов является Габдулла Тукай. И много говорили об нем на занятии, и вот нам пригласили участвовать, и мы считаем, что это очень большая честь. Кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Рәхмәт. Тукайны белүчеләр бармы әле, хәтерлиләрме? Анда бөтен татар кешеләр беләләр. Чөнки белмәгән кешеләр кемнәндер ишетеп, аннары өйрәнәләр инде. Вот шундай безнең бик э, изге шагыйребез бар. Гел әйтеп йөриләр, туган телне гел җырлыйлар менә гаиләдә, шундый бәйрәмнәр вакытларында. Шуңа күрә бүген мин И туган тел э, шигырен сөйлим инде. И туган тел, һәрвакытта ярдәмең белән синең, Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, Ярылкагыл, дип өзем һам, әткәм, әнкәмне, Ходам. Рәхмәт.